кызы Сибагатуллина. Благовар районы Благовар авылынан. Йырларга һәм бейергә бик ярата. Байык бәйгеһендә гран-прига лайык булган конкурсант. Ел һайын төрле йыр, шигырь бәйгеләрендә катнашам. Матур итеп киенергә, аш-һыу менән якындарымды һыйларга яратам. Киләсәктә журналист я диктор һөнәрен үзләштергем килә. Тик бер касанда бейеү йырлауды ташламаячакмын. Үземнең йырларым менән һәр сак тамашачыларымды һөендереп торасакмын дип вәгъдә бирә Индира. Айрат Айдар улы Зиннәтов, Әбьялил районы Бурангыл